Академия театрының традицияларын давам еттіру еді. Аның жыр күңілі, аның шаян тілі, һәм Құдай Тағала берген бинихая сәхнәви яғымлылығы аны халық тарафынан яратылырға душар етті. Халық Халим абайның ойынын қарарға театрға қылайды. Аның үз тамашашысы, меңәрлеген тамашашылар Халим абайның ойынына мүкиббән һәм ғашиқ еді. Мәдәният, матбуғат, ул үз ғұмырында һәр вақытта да халқымызның биік шағирлері белән аралашып яшады. Ул Тукайның иң шын варисы иде. Ул Тукайны пәйгамбәрләрдән кала табынырга лайыклы шагыйрь шәхес итеп таныды һәм шуңа тугрылыклы булып калды. Һәм шулай ул заманыбызның биек шагыйрьләре Мөдәррис Әгъләмов, Равил Фәйзуллин, Кадир Сибгатуллин, Зөлфәт һәм башка халкыбыз шагыйрьләргә бик бай һәм башка затлы, зәвыклы, талантлы биек шагыйрьләребез белән аралашып яшәде. Менә бу аның икенче канаты иде. Һәм ул аларның иҗатын халкыбызга җиткерде. Юбилей кичәләрендә һәм башка кичәләрдә радио, телевидение яша. Аның бу хезмәте тулысынча минемчә бәяләнеп бетмәде. Ул күптән Тукай премиясын алырга лайык иде һәм ул алырга тиеш иде ул премияны.